Hayırlı saatte benim yaratkan Tuğan Teri телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Янәдән эфирда мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Һәм инде сезгә шундый да зур теләк белән киләсе матур якты шәп репортажымны эшләргә керештем. Танылган, популяр, үзе шибәр, үзе талантлы Илшат Сафин бүген беренче тапкыр Уфада үзенең шәхсән концерты белән дуслар. Шуңа күрә әйдәгез, бүген дә шундый ук тәмле, шундый ук бик кызыклы репортаж була. Якынрак килеп утырыгыз. Ял сәгатьләрегез матур, файдалы һәм күңелле булсын. Дуслар, есігізге түшірім, бүгін біздің башқалабызда популяр танылған яшь шибәр жыршы Илшат Сафин. Һәм инде мин ишетәм ул кабатлы жырларын, бик дулкынлана шикелле, алайда безнең дулкынлану хисләрен басып, хәзер сәламлик әле, яхшы итеп, матур итеп, аның кайфларын күтәреп җибәрик әле. Илшат, сәлам. Сәлам, хәерле көннәр. Рәхмәт. Мин инде тамашачыларга сер итеп кенә әйтеп киттем, синең янәшәңә барганда, без бик шатбыз сине күрүгә, без бик көттек синең шушы беренче концертыңны, ә менә үзеңдән инде хисләр тантана итә. Башкала, Уфа, Башкортстан тамашачысы һәм синең беренче концертың. Без бу көнне инде күптәннән көттек, шул кадәр зарыгып көттек. Мин монда бүген шул кадәр сөенеп килдек, шатланып килдек. Менә бүген иң сөенечле көннәремнең берсе дип әйтәсем килә. Бер яктан сөенечле һәм инде бер яктан әзрәк дулкынлану хисе дә бар. Без бит Уфаның үзендә беренче тапкыр менә шушы матур сәхнәдә, шушы матур бинада үзебезнең концерт программабызны күрсәтәбез. Инде өметләнеп калам. Инде Башкортстан ягына килсәң, тамашачы инде ул сине үзләренеке шикелле күтәреп алалар. Инде аларга зур рәхмәт. Инде бүген дә шул әйбәт булыр дип ышанып каласыбыз килә. Әлбәттә, без дә ышанабыз. Әйтеп үтәргә кирәк. Мин үзем күптәннән инде хәзер синең иҗатыңны күзәтеп киләм. Казанда инде синең өстәмә концертларыңда була башлады, шулай бит? Аллага шөкер. Менә Казанда безнең 3нче тапкыр узып китте матурына күңеллегенә. Инде районнарында йөрдек, авылларында йөрдек. Инде менә Татарстанны узып йөреп алгач, менә хәзер без инде юлларыбызны үстерергә булдык. Башкортстан якларына чыгып киттек менә быел, Аллага тапшырып. Әлбәттә, инде безнең тапшырда син беренче тапкыр, Солянка концертларында аралашырга синең белән шундый бәхетләр татыган булса да, безнең тамашачыларга башыннан башлап инде хәзер аңлатып китсәк, аларга тагы да кызыклырак булыр. Тумышың белән син кайсы яктан? Мин тумышым белән үзем менә Уфадан ерак түгел дип әйтәсем килә. Күкмара районының Ашбуҗи авылында туып үскән. Гади менә шундый авыл егете, чыпчын татар егете. Мин менә шул тагын исем әйтим әле, Илшат Сафин булам. Шат без сезнең белән танышуга. Әтием, әнием, апаем исән сау гына, матур гына яшәп яталар. Миннән инде 2 яшькә олы апаем бар. Мин шуны әйтәсем килә, җырлы, моңлы гаиләдә үстем кичкенә вакыттан ук. Әтием рәхәтләнеп баянда уйнарга ярата. Әнием чыгып авыл бәйрәмнәрендә Сабан туйында җырларга ярата. Инде апаем кичкенә вакыттан бирле сәхнәдә биеп үсте. Инде хәзер ата биемәсә дә Казан шәһәрендә 2 бала үстереп матур гына тормыш итеп яталар. Мин менә шушы юл белән киттем, Аллага шөкер, бүгенге көнгә кадәр әкренә үземнең матур җырларым белән тамашачылар белән эшләп киләбез, Аллага шөкер. Үткәннәргә кайтсак, әйбәт башлап җибәрдем 2014 елдан дисең, әйме каршылыклар да булды, дөньясында да төрле хәлләр булды. Алайда менә син әйтәсең, мин гади малай, мин авыл малае дип әйме. Ә бит менә һәр нәрсәне башлап җибәрер алдыннан Илшат, ниндидер капитал булырга тиеш, ниндидер этәргеч булырга тиеш, спонсорлар, бай-бай абыйлар дип әйтсәк тә һич агыш булмас. Синең этәргечең кем булды менә финанс яклап та? Чөнки сер түгел, яшь җырчыларга, яшь булсынмы, урта буын җырчысы булсынмы, гомумән иҗат кешесенә бу дөньяда хәзер үзенең талантыңны да күрсәтер өчен булган талантын бик күп акча кирәк. Аннан башка ул менә хәзерге көндә дә ул һаман кирәкле әйберләрнең берсе ул. Ул шул ук җыр эшләсәң дә, шул кием тиктерсәң дә, нәрсәгә алсаң да, ул беренче чирата торган нәрсә инде ул. Шулай бит бер. Әлбәттә, мин авыл малае, авылда үстек. Монда инде мин теге хурларны әйтәсем килә. Монда минем беренче чиратта рәхмәтемне әти әниемә. Монда миңа әти әниемнең яганнан терәк ярдәм булмаган булса, мин шушы сәхнәдә басып тормаган булыр идем. Әлбәттә, аларның ярдәме белән спонсор шул, теге электән үк эшләп үстек, малында карадык, тракторында да йөрдек, КамАЗында да йөрдек, суган да үстердек, без бит Күкмара халкында без суган үстерәбез, шулай бит басуда, пишән. Шул вакыттан ук теге эшләп үстек, эштән курыкмадык, әти әни теге дөрес иттереп эшләргә өйрәттеләр, олыны ул иттереп өйрәттеләр. Аларның эшләгәнне алар мине күреп, мин каядыр теге
акча туздырып, ыштан туздырып кайда йөргән булсам, алар миңа ярдәм итмәгәндә булырлар. Минем алар кичкенә вакыттан үтәгә эшләгәнне күрә белделәр, тырышканны күрә белделәр һәм дә минем яраткан эшне күргәч, алар миңа әлбәттә ярдәм итеп, менә шушы вакыттан башлап җибәрдек менә бу эшебезне. Димәк, алар сиңа матди яклап та, һәм инде рухи яклап та, рухи яклап та куәтләделәр. Спонсор ягым минем шул әтияне әйтәсем килә. Менә мин сине яратам, менә шулай күрсәтеп, менә үзеңнең тигән бармаклары белән ярыйм. Уфа, Ильшат Сафин Хаманның концерты шундый матур, мощный, позитив тулкыннарда башланды. Инде аның җырларын концерт башлану белән җырлый башладылар, дуслар. Хайран калып безне тыңлап утырам. Бисе килә, җырысы килә, Ильшат, син супер. Ишат, беренче тапкыр мин җырлый беләм, һәм минем киләчәктә җырчы буласым килә дигән хисләрне син ничә яшьтә тойдың? Кайда булды ул? Кайда булды микән инде менә кичкенә вакыттан бирле шуны әйтәсем килә. Сәхнәдә үстек инде, биеп тә үстек, җырлап та үстек, башлангычтан бирле. Белмим, бу үстән бирелгән сәләттер дип әйтәсем килә инде. Теге шул тагын бер кабалап әйтәсем килә. Шундый гаилә, җырлы моңлы гаиләдә үскәч, инде кан тарта бит шулай бит һаман сәхнәдә буласым килде. Менә үземнең Нәсетәсем килә, төркемемне җыеп 2019 елда бит эшләп киттек әйме. Көннәрдән бер көнне менә уйлап йөрдем дә менә үземнең концертым белән чыгасым килде әйме. Мин менә зур сәхнәгә 2014 бирле үзем теге җырларымны чыгарып, иң беренче бит чыккан җыр үзенең Агыйделнең буйлары. Инде ишетеп беләсездер инде. Шул елдан бирле үземнең төркемемне җыеп, авыллардан башлап карыйсым килде, үземнең эшемне, үземнең хыялымны чынга ашырасым килде дип әйтәсем килә. Инде аңарчы мин артистлар белән бергә эшләп йөрдем, Башкортстанга чыккан барые, Татарстан буйлап гастрольдә үзләре башлап китәләр. Һәм бу эш миңа бик ошады. Инде көннәрдән бер көнне йөгереп өйгә кайттым да, әти гаражда әйтәм, минем шундый бер хыялым бар. Әйтәм, мин үземнең төркемне җыеп, командамны җыеп, авыллардан концертларымны башлап җибәрәсем килә, эшләп карыйсым килә. Әти әйтә, теләгең бар икән, йөрәгеңдә бар икән, нәрсә куша шуны эшләп кара, ятып калганчы инде бар теге бар, шунда әйтем, ятып калганчы атып кал диләр, шулай бит. Менә шул девизны истә тотып, үземнең төркемне җыеп, концерт куярлык җырларымны топлап, 2019 елдан шушындый эшләрне башлап җибәрдек. Менә бүгенге көнгә кадәр әйбәт кенә эшләп киләбез, менә Аллага шөкер. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Була башыгызда кичек дигән җирдә насыйп рәхмәт. Менә яңа шушында җыеп калдым. Ильшат красавчик, супер, спасибо. Ильшатны бик яратабыз, нык хөрмәт итәбез, бер бөтен җырларын виш беләбез, бер концертны да стараемся калдырмаска. Минем даже бәләкәй 2 яшьлек кыз да аның җырларына бии. Бик молодец. Ильшат, син супер! Ильшат, бу синең иҗат тормышың, шушы җырлавың сәхнәдә, бу синең төп һөнәреңме? Төп һөнәрнең берсе. Шушы. Минем бар бит хобби дигән әйбер шулай бит. Нәрсәгәдер мин буш вакытым булса спорт белән шөгыльләнергә яратам. Кичкенә вакытта хоккей уйнап үстек, көрәшеп үстек. Хәзер вакытта көрәшкән юк инде. Тагын минем бер хобби, теге кая барсам да әйтәм, мин чисталыкны яратам. Шуның өчен мин буш вакыт булса автомойка чыгып китәм дә рәхәтләнеп 3-4 сәгать машина юрга яратам мин белән. Шуның белән тынычланам. Шулай үзеңнең машинаңны юасың син. Машина чыгып китәм, бар үзенең теге автобус да бар бит инде, газель дә бар. Җиңел машинада чыгып китеп, шуны юып, уйланып, җырлап, менә мин шайтырып үземә ял алам, рәхәтлек алам. Матур сүзләрен әйтеп яшәгез. Яраткан кешегез һәрвакытта үзегезнең янәшәгез булсын. Рәхмәт! Тимур, кем белән килдең бүген? Татарча аңлыйсыңмы, юкмы? По-татарски понимаешь? Понимаешь, да? А кем белән килдең? По-русски понимаешь дип әйтеп торам, урысча үзем белмим. Шуның өчен кая син әтиянең кая утыра?
О, менә якында гына икән бит әйеме? Ай, рәхмәт. Белемеңә килгәндә, музыкаль белемең, төп белемең бармы синең? Тагын өстәмә нинди белемнәрең бар? Нинди уку йортлары бетердең? Белемгә килгәндә, менә башлангычта 11-гә кадәр укыганда, 11-нче класска кадәр үзебезнең Кукмараның үзенә йөреп, районга йөреп инде вокал буенча мин белем алдым 4 ел. Бу музыка мәктәбе түгел, бу вокал буенча гына ничек дөрес җырларга, ничек дөрес ижикне әйтергә, ничек дөрес сулышны алырга, менә шушындый миңа дәресне бирделәр. Һәм дә инде бар бит егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән әйтем белән барыбер кайттым, кая керергә, ничек укып чыгарга, барыбер бит егет кешегә ниндидер профессия кирәк, диплом кирәк. Һәм дә неме химия буенча укырга кирдем Казанга. 2012 елда 4 ел укып чыктык. Бакалавр дипломын алып куйдым, Аллага шөкер. Аны хәзер авылга алып кайтып, әйбәт кенә үзем яраткан стенкага куйдым. Аны теге күтәреп йөрүсе юк, ашатасы юк. Профессия менә шул, инженер-технолог мин, пищевой буенча. Үзем менә хәзерге вакытта сахнада җырлап йөрим. Концерт бик ошый безгә. Илшат Сафин бик талантлы артист. Җырларын бик яратабыз, тыңлыйбыз. Шундай живой, шундай матур концерт бара. Молодец кына дип әйтергә кала инде. Энергичный, моңлы, шундай активист үзенчәлекле йырларын от души күңеленнән итеп, бөтен күңелен биреп йырлай. Концерт просто супер. Певец необыкновенный, потрясающий. Илшат, син шундай шәп. Менә шулай достар, сәхнә артында да күңелле, Илшат инде Башланып китте бит бу, Аллага шөкер, башланып китте. Менә икенче костюмны мартырып чыктык. Ой, тамашачы менә әйтеп бетереп булмый. Шул кадәр көчле алкышлар белән каршы алдылар. Менә рәхәтләнеп, һаман менә чыгасына килеп тора. Без дә инде шул кадәр шатланып күзәттек. Шуңа күрә сиңа тагы да уңышлар телибез. Илшат Сафин бүген сертификат тапшыруында. Әлегесе мизгелләрдә залтын калып, Илшат Сафин башкаруында урманнарда йөрдем, халык җырын тыңлап утыра. Чынлап та Илшатка әйтергә кирәк, төрле жанрдагы җырлар да бик килешеп тора. Чөнки аның күңелендәге чисталык, сафлык шул ук тавышына һәм моңына салынып, матур итеп үрелеп бара дип әйтсәм, һич тә ягыш булмас. Җырларың чынлап та матур сайланган репертуарыңда. Инде нәрсәгә син басым ясап сайлыйсың җырларны дип баналь сорау биреп торасым килми. Ул әлбәттә син кайчандыр сүзенә, кайчандыр көенә игътибар итәсеңдер. Үзең Илшат җырлар иҗат итәргә уйлаганың, иҗат итеп караганың да бардыр. Иҗат итеп караганым бар. Бу миңа сорауларны бик күп бирәләр. Әлбәттә, мин теге вакытым булса, үземнең гитараны кулга алып, текстларны карап, шигырьләрне карап, кит утырып караганым бар. Минем ул көйләрем әле һаман да бар, телефонда бар. Әле белмим, әле насип булса, мин үземнең язылган җырларны чыгарга насип булыр. Алла берсә, әле пока чыгарга вакыт җитмәде әле. Нәрсә? Әле ышаныч Репертуарына, башка кешенең җырына ошап киткән шикелле, менә шуңа әле куркып, пока чыгармый торам, бу сер булып калсын. Димәк, дуслар, Илшат үзе җырлар иҗат итә башлаган. Син көйләр чыгарасың, димәк. Сүзләр әле язып карамадым. Язып караган юк. Тавышы нык матур. Элекеге безнең саф татар егетләре җырлыйлар әле. Әле бит в основном шоу ясыйлар әйме. Ә вот ул чын күңелдән калын тавышы белән җырлый, нык матур итеп җырлый. Бик ошык концерт. Рәхмәт. Хайран калып утырам. Я Раббым дип, дуа белән сораган изге теләкләр. Тормышлар бит төрле була. Сынауларга бирешмәсен иде безнең йөрәкләр. Бик матур йырлай, тавышы бигрәк көчле. Уңышлар теләйбез.
Şulay bik matır hem güçlü jırlarının birisi İlşat Safin repertuarında yaşısı kiledigen jırın əligisi bizgelerde İlşat başkaran. Matır özünün yürektirlerine şakan tilekler bilen tamaşaçılar şulay bik hayran kalıp alkışlap rahatlanıp tınavıtıralar. Yaşısı gelip yaşıkıslar. Bugün bizde belirgin kaldığımız belgeler. Bar tuğanlar jıyıldı bakşına. Her burasına sayın bir güne. Tiz güne işlep bitiremiz. Ondan yal itemiz alanda. Oha, şaşlı, jır bir yüle. Rahat tuz tuğanlar birge bulganda. Erdi şunda dilekti. Balalar da tatlı bulsunlar. Bar eşlerin birge başlasınlar. Hallerin birleşip dursunlar. Жанлы аралашу İlşat Safin'in bik de şunday jingir kilip çığa deyip aytırayım indislar, tamamşaçılar rahatlanıp, küleler rahatlanıp, sileşeler rahatlanıp, anın sorularına cevaplar verirler. Bik rahat, halıkşan hem şunday da yemli konsert. Rahmet size İlşat. Сол kadar umarım şişe yok mu bize? Şişekten yekilgene böyle korap duran bir ham iken bu. Ну, такая очаровательная улыбка, такой Ильшат, молодец, красивый голос, бархатный такой, очень хороший, хорошо на сцене себя ведет. İlşat, ты просто красавчик! Hazır şunday görünüş күзәтеләме? Туганнарга караганда кешеләр дуслары белән ешрак һәм якыннанрак аралаша. Синең тормышыңда ничек? Безнең тормышта менә Аллага шөкер, үзем туганнар, дуслар турында җырласам да, дусларны һәрвакыт дус итәбез, туганнар белән һәрвакыт кунакларга йөрешәбез. Үзебезгә бер теге бәйрәм ясыйбыз, һәрвакыт хәлләрен белешәбез, авылларга кайтабыз, Аллага шөкер. Безнең бүгенге көндә дуслар, туганнар белән араларыбыз бик якын. Моңа шуңа теге сөенеп, шатланып йөрим. Şuşun zata oturgan barınıp erkek energe barı bir isteydi. İse sağ olunuz. Sağ selamet bulunuz. Biz dağlar. Var olayım. Siz de yaratamız. Yaratamız. Erkek yani yaratamız. Rüzgar çatıda erkek yanına şiirliklerdi bir koluma. İkilerdi ağırlıklarına patlap gitti. Гомумән киләчәккә нинди хыяллар белән яшисең, нинди планнар белән яшисең? Киләчәккә инде планнар һаман үзебезнең шушы эш өстендә эшләргә, мотор җырлар тупларга, мотор кастинг программасын инде менә ел саен үзебезнең концерт программасы белән тамашачыны сөендерергә дип ышанып каласым килә. Шул исәнлек, саулык барыбызга да шундый планнар, исәнлек булсын. Планнар шул грандиозный планнар инде безнең. Иҗат һәм иҗат инде, бит. Иҗат белән кайнагач инде һаман иҗатта инде без. Илшат, мин бит сизәм, мин бит күрәм, беләм үземнең тамашачыларны. Нишләп бер дә гаилә турында, нишләп бер дә шәхси тормышы турында сорау бирми инде бу Хайруллин дип бит инде хәзер 45 минут карап утыралар. Нәрсә дип әйтим, Илшат? Сер булып калсын дип әйтик, без аны соңрак үз вакыты җиткәч без моны әйтербез, ачыклык керттербез Алла бирсә. Иң мөһиме, күреп торасыз күзләреннән бәхетле. Иң күңеле тыныч, димәк барысы да яхшы дуслар. Мин дә шулай дип тынычланам да инде. Барысы да тагы да син көткәннән дә тормышыңда һәрбер өлкәңдә уңышларың тагы да яктырак булсын, яхшырак булсын дигән теләктә калам. Рәхмәт сиңа, Илшат. Бергә булыйк. Рәхмәт, Уфа.
Илшат Сафин халык күңеленә кереп калган җырлар белән бер рәттән үзенең матур җырларын да бүләк итә һәм инде тамашачылар һәрбер җырын матур җылы алкышлар белән кабул итеп тыңлап утыралар. Җырчыбыз Илшат Сафин чисталык, пөхтәлек яратам дип үзе дә әйтеп китте һәм инде гримеркасына күз салсак, монда да шундый тәртип белән элеп куйган, менә карагыз әле. Берсеннән берсе матур костюмнары төгәл иттереп, хәтта Дуслар, игътибар итегез әле, плечолар, вешиклар арасындагы арада бер тигез үлчәпләр элеп куйдыңмыни син, Илшат, дип әйтим әле үзенә дә. Син чынлап та син яшәгән кешеләргә гомумән җайлыдыр, чисталык, пөхтәлек яраткан кеше белән. Шулайдыр дип беләм инде. Теге артык чисталыкны яратуда теге бик әйбер түгелдер әле, ул теге яхшылык түгелдер. Вакытны бик күп ала бит. Ала, кая теге идәндә берәү чүп торса, аны алып атасы килә тизрәк. Кызлар утыралардыр инде экранның теге ягында гомумән кызлар, хатын-кыз атлары, ох, мондый улым булса, мондый тормыш иптәшем шундый чисталык ярата торган булса ярар, янда энем, абыем дип әйме. Гомумән бу сыйфатлар шулай ук синең әниеңнән, әтиеңнән бирелгәндер инде бит. Шулардан килгәндер әлбәттә. Янем дә минем теге көн саен идән юып тора, көн саен тәрзә юып тора. Без кереп теге тиз генә алмаштырып чыгып киткәндә теге аяк киемен, ул безне кычкырып кала, монда басма, тегендә калдырып керегез ботинкагызны дип. Шулай инде без дә күңел яшәп атабыз. Шул әниебездән килгән, миңадыр инде, әни дә миңа килгәндер инде. Чисталык. Тагын кайсы сыйфатларың белән уртаклашып китәсең килә, Илшат, менә син тагын тормышта гомумән сине бер дә белмәгән кеше. Бит, гомумән син ниндирәк кеше ул, Илшат, дип әйтсә, син менә үзеңнең 5 кайсы иң мөһим сыйфатыңны әйтер менә мин шундый кеше тормышта дип. Мин инде гади кешегә авыр бәрелә алмыйм мин. Менә кеше миңа үзенең ягыннан миңа карата бер яхшылыгын белдерсә, мин ул кешегә бишләтә, меңләтә әйләнеп теге кайтарырга әзер һәр вакытта да. Мин инде иң яратмаган әйберем алдакышлардан куркам мин. Менә алдаган кешеләрне бер вакытта яратмыйм, ике төрле сөйләгән кешене бер вакытта яратмыйм. Менә ул син белән сөйләшеп торганда бер төрле сөйләшә. Син борылып китүгә икенче кешегә барып синең турында икенче төрле сөйли. Менә мондый гайбәтләрне, алдакышларны, аларны яратмыйм. Менә шул. Булай мин гади кеше, һәр вакытта мин дөресен сөйлим, кешегә мин дөресен әйтәм, мин кешегә бер вакытта да үпкәләмим, ачу сакламыйм, ачуланмыйм. Менә шулай күңеленә теге тынычлыкта яшьтергән егетләрнең берсе дип әйтәсем килә. Бигрәк идеаль кешесең син, чынлап та карап торам да, субханалла. Идеал без беребез дә бу тормышта идеаль түгелбез. Түгел, әмма дә ләкин теге омтылырга кирәк, шундый булырга дип тә әйтсәм дөрес аңламаска мөмкин, кабер тамашачылар, теге яхшы булырга, изге ниятле булырга, ярдәмчел булырга, дөньяны кешеләрне яратырга, менә шуның өстендә көндә алып барсаң, шуңа омтылсаң, ул инде дөрестер дип уйлыйм, дөрес юл дип. Әйтләр, безнең бит инде татарлар, безнең динебездә дә бар, кешегә яхшылык, ярдәм итсәң, ул сиңа кире меңләтә әйләнеп кайта дигән әйбер бар. Мин бу әйбергә ышанам. Менә ул һәрвакыт шулай. Кешегә юк кына нәрсәдер генә ярдәм итсәң дә, ул киләтә сиңа меңләтә әйләнеп кайта. Менә үз сизгәнем дә бар. Шуның өчен һәрвакыт ярдәм итәргә тырышабыз, ашкынабыз. Ул шулай тормыш корылган инде. Менә шулай булырга кирәк. Шактагы кадерләрне белеп яшик дусларым дип инде Илшат Сафинның бик мега популяр җыры дусларга җырын бүләк инде. Зал тамашачылар кушылып җырлый. Минем дә кушылып җырлыйсым килә, дуслар, чөнки үземнең дә нык яраткан җырларымның берсе. Илшат, яратабыз сине. Удачи, достар булып яшәгәле. Рәхмәт. Шоу-бизнес дөньясында кайнысың бит инде, Илшат, яраткан шөгылең, шушы күңелең таләп иткән эш шоу-бизнес дөньясында авырмы? Нинди авырлыклар белән син очрыйсың?
Шулай ук менә гайбәт сөйләүләр дә булырга мөмкин бит инде. Кемдер нәрсәдер вәгъдә итеп эшләмәүләр дә мөмкин. Хәл шулай ук шоу-бизнес дөньясында синең менә моңа карашың ничек? Ул нинди генә эш эшләсәң дә бер эштә теге җиңел түгел инде улаймы теге кырыйдан карап торганда бөтен эштә җиңел күренә. Шундый сүзләр йөри, менә ул чыгып җырлый да, аның эше юк, әйбәт кенә киенеп йөри, чистада гына җырлый. Юк, аның алай гына түгел. Ул бит әле сәхнәгә чыгып җырлаганчы, ул бит әле күпме эш башкарырга кирәк, күпме эш эшләнергә кирәк. Ул менә төптән үк җырларга тиеш, аның җыры да булырга тиеш, аның киеме дә булырга тиеш. Монда бит әле син үзең генә чыгып, менә монда эшләп булмый. Синең монда төркем булырга тиеш, монда командаң булырга тиеш. Авырлыгы авыр булды дип мин теге зарланып утырмыйм. Авыр булса да менә әкренге эшләп йөрибез, Аллага шөкер. Аның авырдан соң аның җиңеллеге килә бит инде шулай бит. Безгә нәрсә? Без әле башлап килүче артистларның берсе дип әйтәсем килә. Менә әйткәнемчә Башкортстан якларында без беренче тапкыр. Безгә шул нәрсә? Эшләгән вакытта я аппарат янып чыга, я уты эшләми, аның бөтен өстендә уйларга кирәк, тырышырга кирәк. Ул тамашачы килү шулай бит. Монда бит әле сине беркем дә танып килми. Аның кешенең үзенең мәшәкате бар, үзенең эше бар дигән шикелле. Менә шулай йөрибез, әкренге үзебезне күрсәтеп, үзебезнең программа белән таныштырып, инде ул эшләгән вакытта шундый теге авыр вакытлары артык шундый авыр вакытлар булды дип мин теге әйтмәсем. Әйдә авырлыкларны онытыйк хәзер, алар булмасын. Аларны уйларга да кирәк түгел. Кызыклы менә көтелмәгән хәл, концерт алдыннан, концерт барышында, беткәндә бәлки концерт, булдымы андый хәлләр? Кызыклы хәлләр гөл булып тора. Каядыр Иң истә калганы. иң истә калганы үзебезнең менә Татарстанда йөргәндә бер районда менә шундый әкрен генә лирик җырыбызны җырлаганда мин үзем бу җырны җырлыйм. Монда минем әле биюче кызым, бергәләп җырлыйбыз, бергәләп биебез дигән шикелле. Шул җырлаган вакытта монда халык тамашачы рәхәтләнеп видеоларга төшереп, фонарьлар кабызып тыңлап утыралар. Шул җырлаган вакытта гына бар бит сәхнәнең пәрдәсе. Шул сәхнә пәрдәсе ябыла башлады, әйме? Әкрен генә ябыла башлады. Мин уңга карыйм, солга карыйм, кеше дә юк. Мәйтәм бу нишли, ничәп ябыла, кем ябамын теге үзем уйлыйм, үзем җырлыйм. Әле тамашачы бит аңламый. Бу программада шулай дип теге кабул итәләр. Бу концертның узагы дип уйлагандардыр инде алар. Әле бу концертның әле икенче генә бүлеге. Халык та аңламый. Мин егетләргә карыйм, алар миңа карыйлар, аңламыйм теге. Монда инде пәрдә ябылып бетте. И теге обратно кире ачылып китте инде, әйме? Шундый ачылып китте. Шундый ачылып китте. Мин монда үзем көлә-көлә җырлыйм, көлә-көлә теге елмаям, җырымны җырлап булмады, биюемне биеп булмады. Менә ул иң кызыклы вакытларның берсе. Әле ул шуны әйтәсем килә, андый вакытлар тагын да күңеллерәк була. Теге Ул чын истә кала бит ул. Аны уйласаң да айттырып эшләп булмый. Тамашачыга шул күңелле башлан, теге күңелле булды. Анда теге кайфлар тагын да күтәрелеп китте. Мәйтәм сезнең җаныгы бар бугай, мәйтәм пәрдәнең. Чынлап та нәрсәдә булгансыгының сәбәбе? Гаеп, бу пәрдә ачылып ягылу безнең кнопка белән генә булган, электр баш торган булган. Өстә берсенең суңгысы эләккәндә кнопкага басып, ябылып икере ачылган. Без моны соңыннан гына белдек. Кызыклы вакытларның берсе шул, ул була инде ул каядыр микрофон эшләүнән токтап китә, каядыр дөмбәрдә бөтен җирдә ут сүнә. Шул вакытта теге ярый баяннар инде безнең баянчыларыбыз, гитаристларыбыз дигән шикелле рәхәтләнеп, торып басып, микрофонсыз, минусовкасыз, чиста баянга эшләп чыккан вакытларда була. Күңелле, теге нинди генә вакытлар булмасын, бар эшләп чыгабыз, Аллага шөкер. Тәмен белеп шул хәтлек ләззәтләнеп эшләгән чорың, эшләгән мизгелләрең, менә озын-озак еллар әле шулай сиңа рәхәтен күреп, шушы эшләгән эшеңнең, шулай ук бәрәкәтен күреп иҗат итүеңне теләп калабыз. Илшат Сафин бүген безнең хөрмәтле тамашачылар сер дип кенә тапшыруның кунагы. Рәхмәт. Ой, монда нинди матурлык! Әкәмәт, сәлам, ассаламу алейкум. Рәхмәт, Уфа, рәхмәт, бик зур. Менә бит без күреш кирәк, әйме? Ой, рәхмәт. Илшат, вообще мощно бара шундый халык, син үзең, сөйләмең, җырларың, моңнарың. Остарасың бит, Остарасың. Эшли барадыр инде, шулай булырга тиеш бит инде ул. Эшли өйрәнәсең, үзең ялгышлыкларны кайтарасың. Менә Аллага шөкер, шул кадәр теге өйдә утырган шикелле, кич утырган шикелле шундый җиңел бара, рәхәт бара. Гомумән менә концерттан соң группа белән нидер әңгәмәләр, сөйләшүләр, шундый җыелышлар бар буламы сезнең? Безнең үзебезнең команда белән җыелып утыра торган урыныбыз бар. Теге көзгеле, ниле үзебезне карап, үзләребезнең һәрбер теге команданы топлап,
һәр программаны туплар өчен җыелышып, аралашып, сөйләшеп, менә булай итәргә кирәк, менә тегеләй итәргә кирәк. Күп дуслар белән аралашып, сөйләшеп, бер уртак фикергә килеп, без программаны әзерлибез. Интернет челтәрләрендә хейтерларың бармы синең гомумән? Ул ансыз булмый бит инде ул. Асы булмый. Әлбәттә, язгалап торалар. Мин анда бергә аптырамыйм, ул булырга тиеш. Язсыннар, булсыннар. Киенгәне киенә, сөенгәне сөенә инде Аллага шөкер. Мен кыса синеке алар бик күп түгел кебек. Шуңа сорадым инде. Әйе, булсыннар. Әле нигә бер була инде ул. Ahırdan konuşmada referen fotoğraf çabuk yarayım mı? Hop! Ay eyvah, ay. Ay Сәгать көттек biz bu җырны гомер дигән җыры һәрбер тамашачының күңел түрендә яши. Ишат Сафин, рәхмәт сиңа булганың өчен һәм берсеннән-берсе көчле дә, матур да җырларың өчен рәхмәт. Иҗатың һәрвакыт балкып, матур итеп, нурлы итеп, алда да чәчәк атсын. Тамашачыларның алкышлавы әлбәттә дәлилли сиңа булган мәхәббәтне. Менә бу исмасамда. Ay zorladığız, ay zorladığız. Ay kaytıp da gidesi kilmeyeceğim ağa. Çınlap durup, şunda gana kalır idin malay Ufada. Hürmetli tamaşaçılar, tağın Allah verse bostu bulmasın. İndim sağ bulunuz deyip bir de gidesi kilmey. Kilesi ışıra şora kadar demeyesim kile. Молодец деп қабат алқышлаулар Ишат. Әйе, син бу сүзләргә лаек. Чөнки синең концертың шундый көчле, рәхәт, мәгънәле, эчтәлекле, җылы һәм халыкчан булды. Без сине яратабыз һәм киләсе елларда да Уфада үзеңнең сольный концертларың белән көтеп калабыз. Шушы мизгелләрдә мин Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы сезгә сәламәтлек, мәхәббәт, көч-куәт теләп сау булашам. Киләсе матур очрашуларга тиклем.